BBK КВН командасы. Қадірлі достар, ғади тұрмыш ситуацияларына түрлі музыка салсақ, алар нәқ үзләренең мәгънәләрен икенче итеп күрсәтәчәк. Күз алдына китерегез, әти үз баласын садиктан алырга килде. Балалар, рәсем ясарга дәвам итәбез. Сез нәрсә үзегезгә рөхсәт итәсез? Бу кирәкми. Ул минем әти, ул тагын эчкән. Ничектер матур түгел, әйме? Әйдәгез әле әзрәк романтика истик. Балалар, рәсем ясарга дәвам итәбез. Сез нәрсә үзегезгә рөхсәт итәсез? Балалар, өйгә кайтсагыз да була. Ул минем әти. Хәзер ситуацияны әз генә заманчырак ясыйк. Балалар, рәсем ясарга дәвам итәбез. Сез нәрсә үзегезгә рөхсәт итәсез? Ул минем әти. Кайбер чакта әз генә көтеп тә алырга кирәк. Шәмсез. Исәнмесез. Мә, киткәндә кабинетны бикләрсең. Хәзер әйдәгез балачакны искә төшереп алыйк. Һәм азакта. Балалар, рәсем ясарга дәвам итәбез. Исәнме, Фәридә? Кайттыңмы? Балалар, әтиегез кайтты. Әти! Өзебезнең музыкаль номер белән нәрсә әйтәсе килә иде. Кадерле дуслар, сезнең гомергездә бары тик позитив мелодия уйнап торсын. BBK КВН командасы. Рәхмәт. You're a little girl. You never grew up. You still have your collections of books and poems and letters with sections underlined. Кто подъехал? Принц на белом коне. About the days that you lost. You said everything will turn out fine. Присаживайтесь. The worry is Зеленоглазое такси. Мы исполняем желание. Звони 79 99 99.